Исәнмесез, мұхтарам тамашайшыларыбыз, сіз тотарлар топшыруын қарисыз. Тотарлар топшыруы гіл саяхатта. Біз, сіз ғымыр еткен жерлерге барып, мұхим боқиғаларыны, халқыбызның ешейшін йоқтыртабыз. Бүгін де дәуам етебіз. Шәхісләр сәхифәсіндә Бақи Юрманшы премиясы лауреаты Рүстәм Ғаббасов. Сәнғәт ташламыш хәлендә. Живописьләр, графиклар, хәзер элекке Советлар Союзына караганда хәзер бик әйбәт түгел, мөшкел хәлдә. Туймазы татар дәүләт драма театрында театр йылын ачу тантанасына багышланган кичә узды. Туймазы төбәгендә шушындай театрның булуы, Башкортстан җирлегендә шундый театрның булуы, әлбәттә, бик куанычлы. Инде театр 28 елга якын үзенең эшчәнлеген алып бара. Бер гасырлык тарихы булган белем йортының бүгенгесе. Әгерҗедән безнең репортаж. Мин бу мәктәптә беренче сыныфтан бирле укыйм. Мин бик шарт монда укыганга. Безнең мәктәптә иң әйбәт укытучылар. Татар телен бик яратып өйрәнәм. Ознакайда халыгара Жәлил укулары әдәби бәйгесенең муниципаль этабына йомгак ясалды. Күрегез, ни кадәр кадерле баланың йокысы да назлы күңеленә Милләтебезнең күренекле шәхесләре турында сөйләүебезне дәвам итәбез. Бүгенге тапшыруыбызның герое Татарстанның әйдәп баручы сынчыларының берсе рәссам Бақи Юрманшы премиясы лауреаты Рүстәм Ғаббасов. Аның хезмәтләре Казан, Түбән Кама, Октаныш, Чистай мәйданнарын бизи. Без киң кырлы шәхеснең остаханәсендә булып кайттык. Сезне дә чакырабыз. Стаханәсенә җыелган кышлар канатларын җәеп ышып китәр сыман. Ә атлар дәррәү кубып, менә-менә чабышын башлар кебек. Рөстәм әфәнде Ғаббасов сыннарны шул кадәр тегел, оста итеп ясый, ул тудырган образларга чын күңелдән ышанасың. Менә мәсәлән сугыш сыры балалары композициясе. Авыр йөкне үз исләренә алган атны да, балаларны да кызганасың. Аларга ярдәм итәсе, арбаны итәсе килә башлый. Бу безнең тарих дисенчә. Рөстәм Ғаббасов шундый милли җанлы сынчы булуы белән халыкка якында. Сыннар, скульптура, живопись, шул изобразительное искусство инде минем бөтен шул чыгылган нәрсәм шул. Башта теге балчыктан ясый торган сыннар төрле сыннар. Азак рәсемнәр эшли башладым мәктәпкә кергәч укырга. Беренче нәрсә белән шөгыльләнә башладым, теге башлыктан эшли башлаган идем, шул азак барбы шуңа килдем. Произведениеләр тоже алар аша хыялларын төрле тормышка ашырабыз, үзләренең уйларын ниндидер үзебезнең ишке тормышны күрсәтәбез. Сыннар ул икенчерәк, сыннар ул төрле яктан карала, төрле әйләнеп йөрергә буласың, төрле ягыннан карап, төрлечә эшләп була. То есть пространствода ул аның возможности күбрәк. Рөстәм Ансар улы Ғаббасов 1956 елның 21 февралендә Башкортстанның Салават районы Алаклы авылында дөньяга килгән. 1978 елда Түбән Тагил шәһәренең педагогика институтында художество графика факультетын тәмамлаганнан соң Ленинград шәһәренә Мухин исемендәге югары художество сәнгать училищесендә стажировка үтәргә юллама ала. Озак еллар дәвамында Пермь өлкәсендә яшәп иҗат итә. Казанны килеп күргәч, шәһәргә гашык булып монда күченеп килә. Тарих тема ул бик мөһим тема инде. Ул тарихи тема аша без хәзер үзебезнең киләчәкне сакларга тырышабыз. Үткәнен белмәгән киләчәге юк дип әйтәләр. Шуңа күрә күп художниклар, художниклар гына түгел, кешеләр сәнгатькә или тарих, ниндидер бер мөһим эшләр белән шөгыльләнгән кешеләр
тарихка әйләнеп кайталар, тарихны өйрәнәләр. Чөнки тарих аша безнең үзебезнең карашыбызны күрсәтәбез киләчәккә. Культура шәхесләренә күп кенә эшләр бар безнең. Алар онытылмый, аларга куялар. Ну, мына безнең теге тарихи шәхесләребездә күренсә әйбәт булыр икән. Казанга нигез салган кешеләр, шундый Казан ханлыгын торгызган кешеләргә безнең әйкәлләр юк. Мына Олуг Мөхәммәткә ул бик күренекле шәхес булган үз вакытында. Казан ханлыгын основа иткән кеше. Олуг Мөхәммәт һәйкәле Казан кирмәне янындагы мәйданны бизәп торсын иде дисенчә, халык үз каһарманнарын белергә тиеш. Сынның авторы Рифкат Вахитов, Рустам Габасов аның эскизын ясаган. Бигрәк тә менә хәзер бүгенге көндә кирәк дип халыкның күңелен күтәрергә, рухын үстерергә, менә Кремль кырындагының урыны әйтәләр, шул как будто гомер буешында торган тора, табигый утырды урынына. Рустам Габасов мөгаллим дә, 35 елдан артык Пермдә, аннан соң Казанда укыткан. Менә институтны яптылар инде, шунысы кызганыч бик, безнең Суриковский институтының филиалын яптылар. Яшьләр менә аны бетереп калды, живопислар да, графиклар да. Аларга менә тормышны башлау кыйнрак, акча эшләү кыйнрак. Бер җирдә укытмасалар бик акча эшләп булмый. Һәр төрле материал да аның күңеленә ятышлы. Әйтерсең лә ул агачны терелтә, бозны җылыта, ташка җан ирә. Материал иң мөһим материал түгел бит, иң мөһиме уйлап табу. Ә инде материал нинди материал нәрсәләргә ул үзе нинди материал ничек торырак килә, шуңардан эшләргә тырышабыз инде материалдан. Рәссам буларак Рустам Габасовның жанрлы картина һәм портретлары популяр. Булачак эш бу әле эскиздагына бу авторы мен түгел инде аның авторы Пастов Покровский сахабе ул теге безгә ислам динен алып килгән кеше шуңа хәйкәл менә Болгарда куярбыз дип Митим Шарип шуңа хыялланып йөргән бер вакытны может барып чыгарар. Атларны күзәтергә, балык тотарга яратуы остахана сынчының ичке дөньясын чагылдыра. Милли җанлы рәссам, шын милли җанлы һәм кеше буларак ул бик ярдәмчел, һәр вакыт сиңа ярдәм итәргә тора, очрашкан сайын хәл-әхвал сорашып, менә аның белән ничектер кеше буларак рәхәт аралашырга һәм рәссам буларак. Һәр вакыт кирәк чакта ышанычлы кеше бар, кемгә була мөрәҗәгать итәргә. Күп кырлы талант. Ходай Тәгалә аңар мул иттереп биргән бөтенесен. Скульпторсын, чи буларак та, хәтта тесләр белән живопис белән дә занимается, нәрсәгә алынмаса да, Аллага шөкер, инде ул бездә әйтмешли, без булдырабыз дигәнгә бик тә туры килә. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Казан. Туймазы Татар дәүләт драма театрында театр елын ачу тантанасына багышланган кеше узды. Театрга нибары 27 ел. Шуңа карамастан республикада гына түгел, бик күп төбәкләрдә туймазы артистларын танып, аларның уенын сагынып көтеп алган үз тамашачылары бар. Бәйрәм мизгеләре хәбәрчеләребез видео язмасында. Билгеле булганча, 2019 ел Россия Федерациясе Президенты указы белән театр елы дип игълан ителде. Бүтән Россия буенча театр елын ачу тантанасы 2018 елның 13 декабрендә билгеләнде. Бу иҗади акцияга Башкортстанның да 12 театры кушылды. Шушы вакыйга белән бәйле Туймазы Татар дәүләт драма театрында да театр ул искиткеч могҗиза исемле тамаша үтте. Бик күп кенә бенефислар үзәшәк. Зур гастрольләребез алда тора, Мәскәүгә барабыз Алла бирсә, Санкт-Петербург дигән шәһәр.
шәһәргә барып, үзебезне күрсәтеп кайтырга дигән өметтә калабыз. Инде яңа спектакльләргә килгәндә, спектакльләр бик матур күләмле спектакльләр шәһәр әйттем бит инде менә мостай керен турында. Һәм дә инде улар тотынырга уйлыйбыз Туфан Миңнуллинның Әлдермештән Әлмәндәр дигән спектакльне сәхнәләштереп, шушы спектакльне Мәскәүгә, Петербургка алып барырга дигән өметтә калабыз. Без Туймаз татар театрын бик яратабыз. Һәм гел менә дус булып, бердәм булып, бер уйда булып матур чаралар үткәрәбез. Һәм Туймаз районы хакимияте ягыннан без һәр елны театрның актерларына бер квартира бүләбез. Кичәне Туймазы татар дәүләт драма театры коллективы әзерләде. Тамаша 27 ел эчендә чыккан спектакльләрдән үзекләр, җырлар, биюләр, мәзәкләр һәм көлкеләр белән үрелеп барды. Һәр артистка бу бәйрәмгә костюмнар тектерделәр, яңа аранжировкалар җырларга яздырдылар. Һәм дә инде һәр артист ниндидер менә яңа образда бүген сәхнәгә чыгачак. Уны бетергәч тә Туймаз татар драма театрына кереп, шуннан укырга киткән идем, шуннан башлап. Бу инде 91 елның 1 сентябреннән дип атала. Шулай әкилеп инде 1 спектакльләр ясау, ансына 25 ел монда. Театр елын ашу тантанасында бүтін дүния татар конгресының башқарма комитеті рейсі ұрын басары Марс Тукаев та қатнашты. Ол театрға бүлеклер тапшырды. Театрның бір түркім артистлары Татарстан Республикасының мәдениет министрлығының почет грамоталары һәм бүтін дүния татар конгресының рәхмәт хаттары белән бүләкләнделәр. Киләсе ел, 2019 ел, бөтен Рәсәй күләмендә театр елы буларак игълан ителде. Һәм инде менә берәм-берәм безнең театрларыбыз бу елны игълан итү уңайыннан төрле тантаналы чаралар үткәрә башладылар. Һәм инде беренчеләрдән булып Туймазы татар драма театрыннан шундый чакыру алгачтан без бик теләп килдек. Һәм инде Туймазы төбәгендә шушындай театрның булуы, Башкортстан җирлегендә шундый театрның булуы әлбәттә бик куанычлы. Инде театр 28 елга якын үзенең эшчәнлеген алып бара. Бу төбәктә генә түгел, күрше өлкәләрдә дә, күрше республикаларда да чыгышлар ясый, үзләренең спектакльләрен куялар. Республиканың 100 еллығы һәм бөек әдибебез Мостай Кәримнең 100 еллық юбилейі оңайыннан театрның сәхнәсендә бик матур күләмле спектакльләр куелачак. Ул буын артистларының минифестлары, иҗат кичәләре узачак. Алда көтелгән театр елы кызыклы һәм бай булыр, һәм тамашачылар саны тагын да артыр дип ышанабыз. Илина Кунафина, Татарлар, Туймазы шәһәре. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Бер гасырлык тарихы булган белем йортының бүгенгесе, Әгерҗедән безнең репортаж. Мин бу мәктәптә беренче сыныфтан бирле укыйм. Мин бик шарт монда укыганга. Безнең мәктәптә иң әйбәт укытучылар, татар телен бик яратып өйрәнәм. Азнакайда халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесенең муниципаль этабына йомгак ясалды. Күрегез. Ни кадер кадерле баланың йокысы да назлы күңеленә ананың. Мен 1918 елда ил өчен гаят булгауыр, авыр чорда Әгерҗедә 3 башлангыч мәктәп ачылган. Кәгазьгә язу караларына дәреслекләргә кытлык булган. Икенче санлы мәктәпне тимер юлга беркетәләр, соңрак ул 7 еллыкка үзгәртелә. 50 еллыкны яңа бинада каршылыйлар. Мәктәп коллективы үзенең легендар мөгаллимнәре, яхшы билгеләренә тәмамлап чыгып, җаваплы урыннарда хезмәт куючы укучылар белән горурлана. 100 еллык юбилей уңайыннан тарихларын кабат барлый. Ә җирле хәбәрчеләребез белем йортының бүгенгесенә күз салды. Мин 72 елны шушы мәктәпкә укырга килдем. Без шушындый нәни парклага утырып, кадык. Берсе сакланган, без аны алып кердек, уядык хәзер. Безнең музейда
Юбилейға 3 жыл элек әзірлене башлайлар. Мәктепнің ғасырлық тарихын барлап, музей болдыралар. Білім юртының өткенде мұғалімлер һәм оқушылар язмышығына түгіл, әгірші шәхәрі, еліпіз тарихындағы ауырда, шанлы да вақиғалар шағыла дилер береді. Музейға материалар һәм мәғлүмәтләрні бір түкләп жиғанлар, архивларда сақланған документлар мәктеп тарихын тулысы білән оша. Білім юрты әгірші Қазан темір юлы құрамағында болып, береді темір юлшылар балалары оқи. Мұғалімлер де юллама білән Қазаннан келелер. Шоқ түйі соғыс жылларында фронтқа кетіп, әйләніп қайтмай. Ғойлы альбомларында бойтақ оқлы қоралы фотосуретлер табылған, алтын һәм күміш медальдарға лайық болғандардың барысын барлап альбом түзігеннәр. Нәжәр Нәжмиев, Дүртәйле районы, Миңеште ауылында туған. Юбилейға әзірлік не қадар уақыт һәм күшіне алмасын, дәресләр өз тәртибі білән бара. Мәктепте татар тілі элек-электен оқытылған, мұғалімлер ойрыша сөйләм тілін үстіруге басым ясағаннар. Бүгін береді 630 бала білім ала. Татар тілін сөйлеп, ғариза язмаушы әтенелер бик сирек. Мәктеп көп милләтле болуы белән дә ойырылып тора, әмма рус балалары татар тілінен баш тартмыйлар. Мәктепнең вокал төркеме репертуарында исә татарча җырлар байтақ. Біздің түркіміз 2009 жылдан берді шәп келе, балалар бек яратып тіләп ерейлер. Репертуарымызда біздің көбірек татар халық жырлары, балалар татар халық жырларын жырлағанда дұрыс етіп сүйешірге ерінелер, ауазларыны дұрыс етіп әйтерге ерінелер. 100 жылылык оғаш баракта оқи башлап, қағаз қораға қытлық болса, бүгін мәктепнің материал техник базысы оқушыларға барлық қанардан нықлы білім аларға һәм түрлі юнәлішті өсерге мүмкінлік бере. Оқытушылар коллективы күшлі һәм яш білгішілер бар. Информатика, физика, математиканы үйретлер алып баруы балаларда түгел фәннәр білен қызықсынуыны тағын да күшейте. Береді династиялап білім алушыларда бар. 100 жылылык әбей-бабалары шушы мәктепке білім істерге келсе, бүгін партылар артында шуларның онықларының балалары отыра. 17 оқытушы диплом алып туған мәктебіне білім беріге қойтушылар. Хәм олар сафын толғандырға тілеушілер де бар. Мен бұл мәктепте бірінші сыныптан берлі оқиым. Мен бек шарт мұнда оқығанға. Біздің мәктепте ең әйбәт оқытушылар. Татар тілін бик яратып үйренем. Менің оқытушы мені түрлі олимпиадаларға жібере, һәм мен бүбі конференциясы да қатнашам. Түрлі тестлар бізге ұзыртылар, һәм мені әгіл оқытушы болып шыға, һәм келешетті менің ойлайым оқытушы болырға. Мәктепні тамамлап шығып, дәрежелі орындарда қызмет қойшылар да оқушыларға өрнек, ә мәктепке тояныш. Материал техник базаны нықтуда ердем қолы сузалар. У нас есть действительно звездные выпускники, но мы не акцентируем на внимание на их достижениях, а на том, какие они были людьми. Например, у нас Айрат Фарахов, депутат Государственной Думы. Больше мы говорим детям о том, что он является инициатором создания такой акции, как «Белые халаты». Это премия, которая вручается врачам. Икенче санлы мәктепте оқу да, оқыту да ғырырлықтыр. Ирішкен қазанышлары білен мақтан алалар. 2013 жылда Россияның ең яқшы мәктебі бейгісі лауреаты болалар. Узған ел тәрбиешілері бойынша ең яқшы тан алалар. Қазет класслары болған білім юртлары арасында да жиңу яулығанлары бар. Әлбетте проблемлары да юқ түгіл. Икенче спорт залы салу турында хиялланалар. Балалар саны орта барып, физкультура дәрісләрі үшін бір залғына оз. Шортлар яқшыра барғанда, оқуда, спортта, фенде, тоғын да зұрақ оңшыларға ишешеклеріне шиік йоқ. Әгілшеден Фәнзіле Зиядинова тотарлар тапшыруы. Ознақойда Халықара Жәлел оқулары әдәби бәйгісінің муниципалі табы ұзды. Мәдениет йортында 7 номинация бойынша 62 бала шығыш ясады. Нәтижеде 31 баланың іші Қозанда 3-ші турда қатнашашақ. Толырақ Ознақай телевидениесі ердемі білен әзірлеген видео язмада. Кішілер суғыша, қон құйы. Кесілі әміңнер шағымірлер. Түн бұйылашып яқында, Иснәніп ерейлер бұрылер, бұрылер. Ах, ләкен бұрылер, бұқ әдәруқ, ерқыш түгілер.
Бүтін дүния татар конгрессының Ознақай бөлігі мәдәниет мәғариф идарәсі 8 яштан 25 яшке қадар жәлел оқуларының екінші этабына йымғақ ясады. Әлігі шараны уздыруның мақсатлары болып, Россия Федерациясы түбәкләрендә һәм шет илләрдә татар телен, мәдәниетін саклау һәм үстерү, Муса Җәлилнең ижади мирасын популярлаштыру, бөек шагыйрьнең ижатына кызыксынуны арттыру, яш буынны патриотик рухта тәрбияләү, яш талантларны ачыклау, аларга сәләтләрен күрсәтү өчен мөмкинлекләр тудыру. Изучение творчества великого татарского поэта Муса Джалиля, повышение уровня художественного исполнения произведений. Кшилер силяше узара шапыртын. Шу, окрын, иденгенок басып йөрмәгез. Йокласын туйганчы, уята күрмәгез. Конкурс түбәндәге номинациялар буенча үткәрелә. Муса Җәлил әсәрен татар, рус, дөнья телләрендә башкару, Җәлил турында, яш җәлилчеләр, сынлы сәнгат, Муса Җәлил исеме белән бәйле урыннар буенча читтән торып экскурсия. Кыскасы, 7 номинация 4 яш зурлыгына карап. Страна моя, враги тебе грозят, но выше подними великой правды знамя, омой его земли кровавыми слезами. И пусть его лучи пронзят, пусть уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей. Бик кызу булды. Бизге жюри составына да, эшләргә авырга туры килде. Чөнки балалар шул кадәр искиткеч иттереп, Җәлил әсәрләрен сәхнәдән укыдылар. Яш зурлыгына карап, төрле рәсемнәрен куйдылар. Җәлилнең үзенә багышланган аның портретларын, аның әсәрләре буенча иллюстрациялар ясаганнар бик куанычлы хәл. Хәтта югары дәрәҗәдә рәсемнәрен, портретларын Җәлилнең ясаган укучылар булды. Ознакайда бу көнне 62, ә барлыгы 200-дән артык катнашучы чыгыш ясады. Шуларның 31-е лаеклы урын алды. Җәлил шигырьләрен укучылар 8 яшкә кадәр беренче, икенче, өченче урыннар бирелмәде, әле кичкенәләр. Алар киләчәктә дә менә зурракларны алыштырырлар, зур сәхнәләрдә бәйге тотарлар дип ышанабыз. Бүтән дөнья татар конгрессы, Татарстан Республикасы мәдәният, мәгариф һәм фән министрлыклары белән берлектә халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесе бик мөһим. Моны һәркем аңлый. Идәнгә нык басып йөрмәгез. Йокласын туйганчы, уята күрмәгез. Күрегез, ни кадер кадерле баланың йокысы да назлы күңеленә ананың. Ләйсәнә Сыдырдинова, Рамил Исламов, Татарлар, Ознакай. Минем принциплар бит инде җаваплылык һәм профессионаллык. Һәм мин кешедән дә шуны көтәм һәм шуны таләп тә итәм. Һәм үземә дә шундый шартларны куям. Мин мәсәлән шунсы белән горурланам. Мин шушы үземнең иҗади эшемдә, фәнни эшемдә баскан һәр бер мәкаләм яки китабым өчен мин бер кашанда күзем йөзем кызармый. Чөнки мин һәр вакытта да бөтен нәрсәгә дә җаваплы карарга тырыштым. Менә мәсәлән, мин Алманиядә шактый озак яшәдем, Германиядә тормыш нечкәлекләрен аңлыймайм. Рәхәт. Матди яктан, оештыру ягыннан, бөтен теге инфраструктура ягыннан. Әгәр дә син фән белән шөгыльләнәсең икән, фән белән шөгыльләнүче бик җайлы. Кибеткә керәсең икән, җайлы. Тормыш кору, тормыш алып бару, балаларга кызык, рәхәт. Ләкин бер кашан да мин башка илгә, чит илгә гомерлеккә күчеп китмәс идем. Һәм мин шулай дип саныйм, әгәр дә кешенең бераз азмы-күп макулы бар икән, ниндидер тормыш позициясе бар икән, ул чит илгә китмәс. Бигрәк тә инде өлкән яшьтә яисә ниндидер формалашкан шәхес чит илгә китеп бәхет эзләп йөрмәс. Монда да үз урыныңда үз ниндидер вазифаңны, ниндидер эшеңне башкарсаң милләт файдасына ниндидер өлеш кертәсең икән, бу да файда. Бүгенгә менә шулар. Иртәгә дә татарлар тапшыруын карарга онытмагыз. Сау булыгыз!